Умарташылықта экологик чиста продукт алу һәм умарталықны агротуризм грантында катнашуга әзерләү. Шүпрәле районының Яңа Дуан авылында әлеге темаларга багышланган республика күләм семинар узды. Тәҗрибә уртаклашу киңәшмәсендә буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллина да булып кайтты. Марат Исхаков үшінші буын умарташы. Бүгінгі көндә 60 ұя умартасы бар. Олар түрлі культуралар шешілген қыр янәшәсендә урнашкан. Культуралар балқыртлары сезон әйләнәсе эшләп торырлык итеп, чиратлашып чәчәк атып тора. Башта фацилиатты, менә хәзер дунник белый, однолетка чәчәк атты. Умарталар ычкан вакытта анда чытылар алдылар. Йылы көннәрдә хаман ычалар, хаман чәчәк ата дунник. Бер еллык ул. Аңынча монда карабудай иде, карабудайдан алдылар. Исхаковлар бал, сирке һәм бал икмәге чыгарталар. Реализация белән проблемалар юк ди умарташы. Иң мөһиме продукцияның сыйфаты. Ә менә анысына тел-теш тидерерлек түгел. Чөнки соңгы елларда умартачылар органик продукт алу өстендә эшлиләр. Умарталарны химикатлар белән дәваламыйлар. Термообработка от клещей ворова, воротуздан әйтеп була менә 100% клешне үтерә. Клеш калмый умартада. Орша районыннан килгән умартачы Яткәр Мөхәммәдиев та балкыртларын кышлатуга әзерләгәндә шул ысулны куллана. Бу методны алар кыртларны мунча кертү дип атыйлар. Кыртларны ядан җыеп алып, отдельный качествога 48 градуска температураны күтәреп, шул камерада кырттагы битләр кыртлардан кыелыпча. Олар анда 98%-ка кырт чистарып кала битләрдән. Булай эшләгәндә балкыртлары әйбәтрәк кышлый һәм үлем очраклары да аз була ди белгечләр. Ә иң мөһиме, яңа сезонда кыртлар экологик чиста бал җыячак. Умарталык янәшәсендә Марат Исхаков API ишекләрдә ясап куйган. Киләсе елдан ял итәргә килүчеләр биредә сәламәтлеген ныгыта алачак. Бердән бу кешеләргә файда китерсә, икенче яктан агротуризмга юл салыначак. Пока в республике этого нету. Но была... Әлегә республикада бу практика кулланылмый. Киләчәктә тәҗрибәне җәелдереп, агротуризм юнәлешендә эшләячәкбез. Шунысында билгеләп үтик, семинарның Шүпрәледә узуы юкка түгел. Биредә умарта бизнесы белән мавыгучылар саны арта бара. Бүгенге көндә районда умартачылык белән профессиональ дәрәҗәдә 490 кеше шөгыльләнә. 4500-нан артык умарта күче бар. Елына 80 тоннадан артык бал җитештерелә. В прошлом году мы реализовали в Китае. Узган ел балны Кытайлылар сатып алды. Быел да хезмәттәшлекне дәвам итәбез. Алар балның экологияктан чиста булуын төп шарт итеп куя. Без моны төгәл үтибез. Куелган сорауларны өйрәнеп, тәҗрибә уртаклашты семинар барышында умартачылар. Мондый укулар әле тагында дәвам итәчәк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.